Татар, башкорт группасы исеменнән Ходай биргән бөек җыелыш исемен без тәбриклибез. Туган көне 33 еллык бәйрәме белән. Ходайның теләге бүтән булган халыкларга үзенең туган телендә изге хәбәрне ишеттерергә. Менә безнең дә бурычыбыз үзебезнең татар башкорт халыкларына изге хәбәрне җиткерәбез. Һәм шулай Ходайның бөек дан, аның исеменә җырланган җырларыбыз да аларның йөрәкләренә үтеп керә. Менә без Ходайның теләге белән булдырган бөек хезмәт җыелышын баш руханиебыз Владимир Яковлевичка, шулай аның командасына бик зур рәхмәтлебез аларның ярдәмнәре өчен. Шулай менә хәзер үзебезнең татар башкорт телендә Ходайга данлаган, шатланып, аңа багышланган җыр җырлыйбыз. Ходайның бөек исеме данлансын күкләрдән бөек. Күпме Ходайны без шатландырган саен, ул безгә, безнең яшәгән җирләребезгә, яшәгән шәһәребезгә аның шөһрәте, фатихасы булсын. Амин. Безне кичердем, гөнаһларны онытым, изге рухтан бирдем, шатлык безгә. Ходай безне юлдан хакларга дип куша, үзенең көчле фәрештәләргә. Ходай безне кичердем, гөнаһларны